Мен Казанның Шулпан мәдәният үзәгендә. Монда кабатланмас моңлар дип аталган тәртип радиосы оештырган зур концерт тамаша узачак. Һәм бик танылган артистлар монда чыгыш ясаячак. Концерт башланыр алдыннан тамашачыларның күңелен күрәләр, җырлаулар. Артистлар концерт әзерләнә. Танысызмы? Клара Погорельцева. Минем таңларга вакыт кына юк. Дәресен әйткәндә, мин биткәле бу консерваторияда училищега чыгам. Шуңа күрә мен әйтәләр менә син тәртип радиосында тыңладык дип. Күрәсең җырларны мен уйлыйм анда бердән-бер радиода бу көндә башкаларында мин теге әйтә алмыйм инде кел тыңлап утырам радиода. Шушы концерт чарасына килеп керәбез, Алла буйрса. Үткән белән көткән арасына күпер салабыз дип әйтәбез бит инде. Безнең менә үткән дип әйтеп булмый инде. Элеккегенең яхшысы белән җырчыларыбыз барысы да бик матур утырып торалар. Аларны яшьләр белән аралаштырып шушында мирасны уртаклашып, бергә матур, дәвам матур киләчәк булдыру истәге шуларыз инде. Зихра Пашарифуллина җырлап утыра. Хәерле кич, Зихра апа. Хәерле кич. Әле син мине төшереп йөрисең менә. Әйе. Күрмичә дә торам, рәхәтләнеп җырлап. Зихра апа, ничек кәефләр, соңгы арада күренмисез халык арасында? Кәефләребез әйбәт. Булай ярыйсы гына. Соңгы менә матур гына яңа елларны башлап җибәрдек. Соңгы арада күренергә яңа ел алдыннан гына аягымны сындырдым. Субханалла. Ике җирдән. Шуңа күрә бик урамнарга чыгып йөреп булмады. Шуңа күрә бәлки халыкка күренә алмаганмындыр. Ләкин инде Аллага шөкер, минем төзәлеп килә. Гипсларны алдылар. Хәзер мин әкрен генә йөрим. Күрәсез бит, менә концертка килдем. Бүген инде кичә мин чыгыш ясадым. Бүген дә чыгыш ясаячакмын. Әлбәттә, кавылыклар киеп булмый, үкчәле туфлиләр. Ну, уйлыйм, Алла бирсә, бер-ике шатнадан аларында үкчәле туфлиләрдә киярмен дип. Профессионал сәхнәдә 45 ел. Шуңа күрә Аллага шөкер, аз гомер дип әйтеп булмый. Шактый җырладык. Менә сез яшь вакытта дик җырлаган су буенда учак яна дигән беренче клип төшерелгән иде. Һәм ул телевизордан күрсәтелгән иде. Учак янында Асаф Әлиевлар, сез матур иттереп җырлыйсыз. Искә алый гәлем менә шушы вакытларны. Ул вакытта ничек иде сәхнәдә сезгә яшь татар җырчыларына? Хәзер бит инде башка җырчылар килде. Беләсезме, менә шунда булган җырчыларны хәзер күз алдында тотып әйтәм. Менә анда булган җырчылар, кемнәр анда булган? Менә учак кырында төштек бит инде без. Бүгенге көндә дә ул җырчылар җырлыйлар. Менә ничектер безнең чор җырчылары озын гомерле булды. Су буенда uşak yana, sünmez iken tanga şahlı. Uramında tuğan avlım, tabarmın kuk bala şaklı.
Барсада эшләп торалар, шул ук Асафлар, шул ук Венералар, Зөфәр Гайретдинов, Айдар Файзыр Ахмадов, менә Зәйнәпләр, бөтенебез. Зәйнәпләр алар әлбәттә бездән яшь инде, күпкә яшь. Әле аларга җырларга да җырларга. Менә безнең чор җырчылары. Аллага шөкер, менә бит җырлап торабыз, барыбыз да гына әле Фердинанд Салахов, барыбыз да гына әкрен генә үз эшебезне эшләп җырлап йөрибез. Хәлләрегез ничек? Әлхәмдүлиллә, яхшы гына үзегездә. Менә рейтер концертларын, гомумән алганда рейтер концерты ул җырларын рәхәтләнеп җырлыйбыз. Алар инде классик әсәрләргә әйләнеп беткән җырлар. Шуңа күрә халыкка да якын, безгә дә якын, җырларга да рәхәт. Мәгънәле җырларны җырлау һәр вакытта күңелле. Şaşıp yarısılar Vakti bizim kar üstünde var izler Vakti yıllar iken birge salar izler Sine ömür alışlarım Sine Yaşım bik zor indi benim. Siz yaş 50'ye yakınlaşabız indi ekranlar. Yaşalısız. Şuna göre bana her vakit fotoğa düşkende yaş kızlar kiyle de fotoğa düşerler değil mi? Benim ebiyim siz ne yarata? Ebiyim için düşeriz diler. Her kiyle en iyiyim için. Nasıl benim de şunday sorağım toyun kızlarım edem koşan üzügüz için düşersiz iken dedim. Sizin kızınız da bitine tanılgan jırçı. Yaşlar bit hazır olarga akıl öğretүү bik dürüst түгел. Алар акыл öğretkenni yaratып bitirmiller. Мына үсмер вакытында инде мен аңа әлбәттә үземнең киңәшләремне бирәйдем. Кызым бу җырны җырлый, бу җитүштә буларак җырла дип. Но аны бик кабул итәселәре килмәде. Ул инде хәзерге көндә әйтәйин дә, әти гафу инде ди шул вакытта аңламаганмын ди. Чөнки аны бөтенесе мактыйлар, ай матур җырлыйсың, ай Гөлназ матур. Бит аның бит матур ягында тагын җитешеп бетмәгән вокал ягыннан яклары бар. Шул җитешеп бетмәгән якларын мин һәр вакыт аңа инде менә үземнең киңәшләрен бирәсе килә иде. Шул вакытта инде ул яшь вакытында бик кабул итмәде. Каты булмасын, әгәр дә чишмә бәреп чыгырга аның ризыгы бар икән, ул чишмә булырга.
халыкка үзенең суын бирәгә. Ул бәреп чыга. Моннан булмаса икенче җирдә. Шуңа күрә бу очракта мин аны бернинди киртәләр куймадык, врач булды, тегесе булды. Ул үзеннән үзе табигый яктан килеп чыкты. Гөлзат апа, исәнмесез? Сәлам, алтыным, сәлам. Сез һәр вакыттагыча үз образыгызга тугрылыклы каласыз. Татар мөселман хатын кызы җырчысы, Болгар, Бөек Болгарның патшаликәсе. Машалла, машалла. Гөлзат апа, сез һәр вакыт мәйданда милләтебез дип җырладыгыз, милләтебез дип сезнең җаныгыз, йөрәгегез сыкрады. Хәзер сез ничек яшисез, нинди сулыш белән? Күңелегез төшмәдеме, әллә күтәрелеп киттеме? Бүген дә шулай яшим. Милләт дип, халкым дип, телем дип, dinим дип, моңым дип, тарихым дип. Менә бүген дә шулук тормыш, алхамдулилlah, шөкер. Бүген дә шулук. Каналны караучы тамашачылар өчен дә сорыйм. Сез Казан шәһәренең данлыклы Мәрҗани мәчетендә хатын-кызларны җыеп, мөнәҗәтләр ансамбле оештыргансыз, мөнәҗәтләр җырлау. Бу кайчаннан оештырылды? Ничә ел эшләп килә һәм сез кайларда чыгыш ясыйсыз? 2 ел. Бу инде Исеме ничек? Без даими төрле чараларда катнашып киләбез. Din bayramlarında, ondan sonra Mərcani məşqində ötkən bütün çaralarda biz qatnaşabız. Onlar kızlar bütünüsü matur kostyumlar, onlar oppak şəller bilən şunday pek matur. Belki seninle jiberim nəli? Ne eğer tilevçiler bulsa, senin arkalı çıksınlar, senin arkalı. Bulay Mərcaniga kilib sırasalar. Olay selerde bular. Hürmetli tınlauçılarım, eğer de siz danlıklı legendar җырчыбыз Гөлзада ханым белән бер ансамбльдә җырларга теләсәгез, алың аның кул астында. Килегез Мәрҗани мәчетенә, яисә миңа языгыз. Мин сезгә юл күрсәтәм. Шулай. Әле менә бит 50 яшьлек юбилей концертына уздырдык декабрьдә. Пирамида. Яңа җырларда яңгырады, элеккеләр дә. Иң башта чыккан иң популяр җырларда бөтенесе. Менә шушы 25 елдан артык. Иҗат гомерендә, иҗат ителгән нәрсә. Bir açık bir edirge gerek. Bayınlar bilen şoyarıp, uzaklap oynadığız. Ahırısı mini bütünley kürmidi buyladığız. Salısının ak gülmegin, sin aklıkta kümüldün. Üzülermesin üzümde bayını bulup küreneden. Baysı bayında baysısın, bayral mitik dıram. Yalgış bayını kışkanımın, min anı sindip dıram. Baysı bayında baysısın, bayral mitik dıram. Yalgış bayını kışkanımın, min anı sindip duram. Sizni biz xatirliymiz birinchi җырдан. Qaysı koyunda, qaysı... Siz gene tüm başkaları da xatirli. Bu җырны җырlayacaksызмы бүген? Bugün yok. Bugün tematikası başka. Bunun koyun arasına girip bulunmayın. Birinciden kvartiren. Özekiz bilesiz, sonra kadar bugün aile yayınlar başlığından tematikası. Yaşasın diye bana kalıp jırları. Tematikaya kurulgan jırlar bulgaç. Bugün koyun kalıp durar. Kalıp,
әйтергә кирәк, заманча җырлар дигәнгә үзенә күрә бер тамашачысы бардыр. Яшьләр, бәлки, менә бүгенге халык җырлары тамашачылар игътибар итәрсез килгәнчеләрне. Мин инде кергәндә игътибар итеп киләм. Залга керергә җыенып торган тамашачылар инде менә шушы буын, шушы җырларны тыңлап үскән, халык җырларында үскән, алар шәһәргә әлбәттә авылдан торып шәһәргә килеп, шәһәрдә шушы җырларны тансыклаган тамашачылар. Әлбәттә булар кирәк. Булар кирәк, булар гомер буе кирәк булачак. Халык җырынан башка безнең татар җыры юк. Татар җыры халык җыры бөтен җырларның нигезе. Niye bu kadar